İlk үлем бәйгедә катнашучылар ярышлар башланганчы борынгы Тәтешнең үзәк мәйданындагы зур парадка җыелды. Җитезлектә һәм төз атуда ярышучылар алдында спортның әлеге төре буенча танылган спортчылар һәм җәмәгать эшлекләре чыгыш ясап, бәйгедә уңышлар теләделәр. Тәтеш инде күптән монда ярыш уздырырга әзер, аның бөтен мөмкинчелекләре бар. Бу ату урыны ату стенды дип әйтгәндә, ул бөтен күп кенә спортчыларга таныш. Монда Дёминада үзенең беренче адымнарын башлаган Светлана безнең Олимпия көмеш медален алган спортчыбыз. Кайчандыр Солтан Яруллин оештырып җибәргән әлеге спорт мәктәбе бүген үзенә республиканың гына түгел, илебезнең 20гә якын төбәгеннән иң оста төз атучыларны җыйды. Яшь чагында миңа Солтан абыйны күрергә Ходай Тәгалә насыйп итте. Мин бик шат менә Тәтештә туып, Тәтештә үсеп, яшәүемә һәм инде шушындый зур Россия масштабындагы чемпионатлар уздыруга нигез салган кеше үзебезнеке булуына мин бик шат. 60 ел эчендә әлеге спорт төре буенча бу мәктәп үзәк дистәләгән ил күләм танылган спорт осталарын әзерләгән. Шул вакыт эчендә әлеге үзәкнең 2 спорт мастеры, 13 халыкара спорт мастеры, 4 ат казанган тренер чыгу күп нәрсә турында сөйли. Буңгысы көндә безнең команда Тәтеш командасы гына Россия күләмендә 28% бүгендә менә ориентировочно Тәтеш шәһәреннән. Олимпия уеннары программасына кертелгән әлеге спорт төрендә ир-егетләр белән бергә хатын-кызлар да катнаша. Ярышларның баш хөкемдәре белдергәнчә, кызлар егетләргә караганда түзәрәк тә ата икән. Халыкара спорт мастеры Казан кызы Алина Фазылҗанова шундыйларның берсе. Я заняла второе место на пока что всероссийских соревнованиях. Завтра будет командная, послезавтра смешанная пара. 1961 елда Тәтеш шәһәрендә яшәүче сугыш ветераны Солтан ага Яруллин республикада беренчеләрдән булып, шәһәрдә ядрә ату буенча башта клуб үзәк оештыра. В этом году по комплектованию занимается 174 ребенка. Работают 10 тренеров. 5 көн дәвам иткән бөтен Россия стендка ату чемпионатында байтак медальләрне шәхси ярышларда Татарстан спортчылары алды. Командалар арасындагы нәтиҗәләр буенча беренчелек Мәскәүгә насыйп булды, икенче урынга Татарстан һәм өченчегә Санкт-Петербург командалары чыкты. Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.